Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ял җиттеме, тамчы тама. Совет урамындағы 149-нчы йорт фатирының түбәсеннән су ага. Шушық проблема. Хәзер киләләр, түбәгә менәләр, 3-4 малай. Менә сөйләшәләр малайлар белән, малайлар килә. Музыка включат. Җиңүнең 80 еллыгы уңайыннан Бөгелмәдә халыкара волонтерлар корпусы муниципаль штабы ачылды. Бүген без балаларга бүләкләр әзерләдек, паспорт табушкалар һәм значоклар тапшырабыз. Рәсем сәнгате һәм музыка берлеге. Әлмәт картиналар галереясендә яңа проект. Ничектер миңа фортепиано ошады, һәм мин именно фортепианога язылдым һәм йөри башладым. Совет урамындагы 149-нчы күп фатирлы йортта яшәүчеләр өметсезлектән безнең телекомпанияга мөрәҗәгать итте. Бу йортта проблемалар болай да җитәрлек ди халык, ләкин бүген иң кискен торганы йорт түбәсеннән аккан су. Әлеге йортта яшәүчеләр белән безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Опять течет же. Әлеге кадрларда күренгәнчә су подъездагы электр калканына хәтле агып төшкән. Су электр чыбыкларында тамчылап тора. Моңа бу йортта яшәүчеләр аеруча игътибар итүне сорыйлар. Ялганыш булса, янгын чыгуга да ерак түгел. Александр Яковлев дымлыкта яшәүдән туеп бу проблема белән суд утырышларына кадәр барып җиткән. Сколько мы уже просили Без идарәче оешма хезмәткәрләреннән күпме сорадык инде. Күргәнегезчә бернинди нәтиҗәдә юк. Инде судка бирдек бит аларны. Суд аларга карар кабул итәргә кушты. Бу бөтен хәлне төзәтергә, зыян күрүшләргә тулаем акча түләргә. Әлегә без бернинди нәтиҗәдә күрмибез. Возместить ущерб о потопленных квартирах. Но, к сожалению, пока, как видите, никаких результатов мы не видим. Сония Мөнәсипова әлеге йортта беренчеләрдән булып 1984 елдан бирле яши. 40 ел дәвамында шунда гомер итеп, соңгы 3-4 елын фатирын су баса. Шул сәбәпле идарәче оешмаларның сукмагын ул шактый таптаган. Аның әйтүенчә, йокы бүлмәсендә һәм кухняда яз көне кар эргән вакытта һәм җәй һәм көз айларында көчле яңгырлар вакытында су аның фатирына юл таба. 22 года мучаемся. Напишем заявление, идем. Ладно, ликвидируем. Ладно, ликвидируем. Я уже вынужден жилищную инспекцию идти. Шушық проблема. Хәзер киләләр, түбәгә менәләр, 3-4 малай. Менә сөйләшәләр малайлар белән, малайлар килә. Музыку включат. И шуннан мен әйтәм, постарайтесь, пожалуйста, крыть. Ладно, пока сухо было, это же сухо. Когда тут пошла, опять выходит вода. Күрше фатирда да хәлләр кызыгырлык түгел. Рәйсә Мөхәммәтова әйтүенчә, фатирда ремонт ясау файдасыз. Көндә су агып тора. Туктап торса, сары таплар кала, ди фатир хуҗасы. Мы уже Без инде 2014 елдан бирле интегәбез бу проблема белән. Әз генә акса гариза да язмыйбыз идарәче оешмага. Әгәр инде зурлап ага башласа, чакырабыз аларны. Безнең бер теләк өй түбәсен рәткә китерү. заявление пишем туда, дом управления. Мы просим, чтобы наконец крышу наладили крышу, чтобы она не текла. Бу проблемалы йортта яшәүчеләр белән сөйләшкәннән соң без хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать иттек. Первый поселок идарәче компаниясының юристы Мансур Нурдинов безгә булай аңлатты. Совет урамындагы 149-нчы йортта төзелгәннән бирле капиталь ремонт үткәрелмәгән. Шуңа бәйле рәвештә йортта яшәүчеләрнең түбә агып чыгу турындагы еш мөрәҗәгатьләр аркасында 2025 елга йорт түбәсен капиталь ремонтлау региональ программасы буенча әлеге йорт спискка кертелде. Ремонт җәй айларында башкарылачак. Алсу Әхмәтҗанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Кырымның Россияга кушылу күнендә Бөгелмәнең Яшьләр сарайында Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан Халыкара волонтерлар корпусы муниципаль штабын ачу тантанасы булып узды. Анда без Россия гражданнары бөтен Россия программасы кысаларында паспорт тышлыклары тапшырылды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. 14 яшьлек малайлар һәм кызлар өчен бу зур бәйрәм. Алар Россия Федерациясе паспортларын кулга алалар. Тантаналы чарага алдынгылар хәрәкәте активистлары, уку отличниклары, төбәк һәм федераль проектларда, конкурсларда һәм ярышларда җиңүчеләр һәм призерлар чакыру алган. Балаларга бүләкләрне алдынгылар хәрәкәте җитәкчелеге дә әзерләгән. Бүген без баларга бүләкләр әзерләдек, паспорт табушкалар һәм значоклар тапшырабыз. Паспорт алу яшьләр тормышында зур һәм дулкынландыргыч вакыйга. Укучылар Россия Федерациясенә тугрылык сакларга һәм бөек илнең лайыклы гражданнары булырга вәгъдә бирәләр. Бу көн минем өчен бик истәлекле. Мин бик шат. Чарада җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан волонтерларның халыкара корпусының муниципаль штабын ачтылар. Корпус базасында ел дәвамында җиңү көненә багышланган тематик чаралар уздырылачак. Хәзер әлеге проектта катнашучылар киләчәккә планнар кора. Проект кысаларында Яшьләр сараенда белем бирү чаралары, укулар, квестлар һәм интеллектуаль уеннар узачак. Җиңү волонтерлары алар тарихи хәтерне саклаучылар бит. Чарада 82-нче регион Кырым безнеке исемле интеллектуаль уен оештырылды. Тарихны саклаучылар проектында катнашучылардан 8 командага бүленеп, тарих, география һәм Кырым турындагы фактларны белү буенча көч сынаштылар. 3 турның да сорауларына җавапны һәм Кырым турында иң яхшы белемне 14-нче гимназия командасы күрсәтте. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт картиналар галереясында иҗади лаборатория исемле яңа проект старт алды. Бирдә Фәрит Яруллин исемендәге музыка клиятының студентлары һәм укытучылары кабатланмас атмосфера тудырды. Проектның тууын һәм катнашучыларның талантын безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Айның һәр 3-нче сишәмбесендә Әлмәт картиналар галереясында студентларның концертлары узачак. Иҗади лаборатория проекты исеменә тулысынча туры килә. Классик башкарулардан тыш тамашачылар сәхнәдә музыкантларның импровизациясен дә күрә ала. Беренче иҗади лабораториядә илһамландыручы импровизация һәм виртуоз башкаруны эстрада тынлы бүлек студентлары башкарды. Алар арасында Диләрә Шәйдуллина. Нәселләрендә күбесе укытучылар булуына карамастан, ул Ширмшәндә музыка мәктәбен бетергәннән соң икедә уйламый Әлмәт музыка клиятына керә һәм аиләсендә беренче музыкант булырга ниятли. Мин уйладым, нәрсә миңа өйдә эшләргә мәктәптән кайткач. Шуңа күрә мин музыкаль мәктәпкә йөрергә теләдем. Ничектер миңа фортепиано ошады һәм мин именно фортепианога язылдым һәм йөри башладым. Егор Кузьмин джаз классик әсәрләрен башкара. Бәләкәй чакта музыка белән аны бабасы таныштырган. Мондый очрашулар уңайлык зонасыннан чыгарга мәҗбүр итә, шулай ук зур тәҗрибә бирә дип билгеләп үтә ул. У нас не особо много выдает. Музыка клиятындагы чыгышларыбызны санамасак, бездә тере музыка белән уйнарга алай күп мөмкинлегебез юк. Ләкин анда да ул чаралар үз өебездәге кебек атмосферада уза. Һәм менә бүгенге сыман проектларда уйнау ул үзебезне чын музыкантлар итеп хис итәргә мөмкинлек бирә. Себя настоящим музыкантом, настоящей звездой. Программаны Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Наталья Попова алып барды. Исегезгә төшерәбез, 15 ел инде картиналар галереясе, музыка клияте һәм балалар сәнгать мәктәбе арасында дустана хезмәттәшлектә арт кунакханә уза. Бу проект еллар дәвамында меломаннарга тере музыкасы кичәсен бүләк итеп кенә калмый, шул ук вакытта ул башлап җибәрүче музыкантлар өчен әзерлек мәйданчыгы булып тора. Яңа проектта әлеге максат белән туа. И, конечно же, эстрада. Әлбәттә инде эстраданы кайбер электр инструментларыннан башка күз алдына китереп тә булмый. Бу электрогитара, тромбон, саксофон, джаз композицияләрен һәм стандартларын куллану. Бүген бездә заманча студентлар концерты. Беренче мәртәбә бирдә чыгыш ясаучылар бар. Шуңа күрә бу тыныч бинада тавыш көчле булып та яңгырарга мөмкин. Здесь, поэтому, может быть, он будет даже громкий в этих тихих стенах. Проект профориентация характерында да оештырыла. Шәһәр халкы һәм кунаклары узган ел 60 еллык юбилейын билгеләп үткән күллиятның бүлекләре белән таныша ала. Чара квартет чыгышы белән тәмамланды. Февраль ахырында алар
Талант Остаханасы исемле бірінші бүтін Россия фестиваль бәйгесендә бірінші дәрәҗә лауреат исемен яулап, үзләренең югары профессионаллекләрен һәм талантларын тагын бер кат раслаганнар. Әлгі проект кысаларындагы киләсе чара 15 апрельгә планлаштырылган. Оештыручылар әйтүе буенча студентлар инде хәзер үк әзерләнә һәм языла башлаган. Алсу Нуриева, Рамил Бизартинов, Яңалыклар вакыты, Лучельма телекомпаниясе. Башка темаларга бергә җиңелрәк үзенчәлекле балаларның ата-аналарының девизы шундый. Үсеш үзенчәлекләре булган баланы тәрбияләү ул фидакарлыкны таләп итә торган гаять зур хезмәт. Моны аңлап, алга үзәгендә әти-әниләргә һәр яклап ярдәм күрсәтелә. Аларга көндәлек авырлыкларны җиңәргә генә түгел, үз үзләрен үстерү һәм аралашу өчен вакыт табарга да ярдәм итәләр. Какую-то кожу делают, растягивают, и она становится мягкой. Бала турында төп кайгырту нәк әниләрнең җилкәсенә төшә. Бу еш кына эмоциональ януга һәм социаль изоляциягә китерә. Шуңа күрә биредә әниләр ял итеп, көч җыеп һәм тиешле психологик ярдәм ала алсын өчен шартлар тудырыла. Помогает нам раскрыться и Безгә ачылырга, көнкүрештән читкә китеп, әхлакый һәм рухи яктан ял итәргә, хаталарыбызны, балаларыбызның проблемалары белән уртаклашу бераз булса да ярдәм итә. в том числе немножко поделиться нашими проблемами и повседневными делами, в том числе же и о проблемах наших детей. Безнең үзәктә без әти-әниләр белән дә эшлибез. Алар белән төрле мастер-класслар үткәрәбез. Шулай ук шәйләр эчәбез, аралашабыз. Хәйрия мастер-классларның чираттагысы күн ачкычлар кую, әйбер ясау буенча узды. Әниләр өчен бу яңа һөнәрне үзләштерү мөмкинлеге генә түгел, көндәлек мәшәкатьләрдән арыну, аралашу мөмкинлеге дә. Очень нелегкая работа и очень важно для мамочек, чтобы они... Эш бик җиңел түгел, ләкин монда аларның үз идеяләре туарга мөмкин. Шуның белән ата-аналар үзләре өчен яңа мавыгылар һәм белемнәр ала ала. Вот уже в процессе мамочки узнают, родители узнают какие-то новые для себя знания. Мөмкинлекләре чикле балаларның әниләре өчен төп проблемаларның берсе булып эшкә урнашу кала. Бала даими игътибар таләп иткәндә эш табу кыен. Очень удобно, можно оставить ребенка. Бик уңайлы, монда баланы калдырырга мөмкин. Мин тыныч, сабыем мондый балалар белән эшли белүче белгечләр күзәтү астында. Специалистов, которые имеют опыт, умеют с этими детьми работать. Моннан тыш грант ярдәме белән үзәктә махсус балалар аналары өчен эш урыннары булдырылган. Алар үзләренең һөнәри күнекмәләрен куллана, тәҗрибә уртаклаша һәм үзәкне үстерүгә үз өлешләрен кертә алачак. Бүген 19-да 40-та шикләрсез дөнья проектының 2нче сезонын сезнең карамакка тәкъдим итәбез. Бу юлы без сезне ана мәхәббәте, белгечләрнең кайгыртуы, ярдәмендә үзләренең уникаль талантларын ачучы үзенчәлекле балалар тарихлары белән таныштырачакбыз. Без сезгә мөһим методикалар, нәтиҗәле алымнар һәм әлбәттә инде төрле киртәләрне ничек җиңеп чыгуның ышанмаслык мисалларын күрсәтәчәкбез. Ознакайда ГТО нормативларын тапшыруга багышланган спорт фестивале узды. Шатыртау арена спорт комплексында район һәм шәһәр оешма предприятиеләре хезмәткәрләре көч сынашты. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Тулырак алдагы материалда. Мондый чара инде 2015 елдан бирле үткәрелә. Бу дәвер эчендә ознакайлылар һәр чак алдынгылар рәтендә. ГТО нормативларын тапшыру юнәлешендә хәзер мәктәп укучылары өчен дә уңайлыклар тудырылган. Шулай ук, мәктәпләр арасында бик еш кына үзара ярышлар, авылларда 1 класстан 10 класска хәтле, бөтенесе 11 класска хәтле алып чыктык, йөреп чыктык. Безнең бүгенге көндә инде 22 мең кеше регистрированы, шуның 12 меңе разные значиклар алган. Бу республикада иң яхшы показательләрнең берсе. Фестивальны район башлыгы Марсель Шайдуллин ачып, барлык катнашучыларга рәхмәтен җиткерде. Сәламәт яшәү рәвешен алып бару өчен җирлегебездә тудырылган мөмкинлекләрне билгеләп үтте. Бүгенге көндә спорт белән безнең районыбызда 70% халык спорт белән шөгыльләнә. Бу инде балалар, яшьләр, олылар, ветераннарыбыз да калышмый, яшьләребез дә калышмый. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл.
Катнашучылар бу көнне бүтән көчләрен куйдылар, чөнки ГТО беренче чиратта үз-үзеңә каршы көрәш. ГТО нормативлары тапшыру буенча чарада шәһәр һәм районнан килгән командалар катнаша. Һәр команда составына 18 яшьтән 64 яшькәчә булган 10 кеше керә ала. Әлеге минутларда норматив тапшыру мизгелләрен күзәтәбез. Биредә һәрбер яшь өчен үз нормативы каралган. Без инде бүгенге көнне менә шушы ГТОда үзебезнең сәламәтлекләребезне ныгытырга һәм үзебезнең башкалар белән көч сынашып карарга дип килдек. Без инде ГТОда бу мероприятияларда күп ел сайын катнашабыз. Бүген инде без килдек команда белән, һәр елдагыча килдек. Авылыбызда инде безнең спортны яшьләребездә бик яраталар. Бүген инде без менә өлкән яшьтәгеләр күбрәгебез үзебезнең көчне сынарга дип килдек. Гер күтәрү, иелү, гәүдәне этелеп күтәрү, ату буенча нәтиҗәләр теркәлеп, урыннар түбәндәгечә билгеләнде. Беренче урында Азнакай җылылык шелтәре командасы, икенче урында район хакимияте, өченче урында Мәгариф идарәсе, Мәдәният идарәсе командасы 4нче урында. Спорт фестивалендә 23 команда составында барысы 230 кеше катнашты. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөек җиңүгә китергән 1945 елны искә алуны дәвам итәбез. 1945 елның 20 марты, 1368 сугыш көне. Бу көнне 3 Беларус фронты гаскәрләре дошманның көнчыгыш Пруссия группировкасын юк итү буенча сугышларны дәвам итеп, Браунсберг шәһәрен ала. 1 Белоруссия фронты гаскәрләре дошман группировкасын Алдам шәһәре тирәсендә камап алган 6 дивизия кеше белән шәһәрне алалар. Одер елгасына чыгып һәм шуның белән көнчыгыш Померан операциясендә үз бурычларын үтиләр. 1 Украина фронты гаскәрләре уңышлы һөҗүм барышында дошманның Опельнан көньяк-көнбатыштарак районда камалган 5 дивизиясен юк итә. Данцик юнәлешендә безнең гаскәрләр 600-дән артык немец солдатын һәм офицерын әсирлеккә ала. Барлык фронтларда 176 немец танкысы бәреп төшерелә һәм юк ителә. Һава сугышларында һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 69 самолеты бәреп төшерелә. Җиңүгә 50 көн калып бара. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән саулыгыз.